кына ята урыслар һәм безне халыкларны үтереп ята. Монда заказные уголовные дела булган Рафиска Шаповка. Исходя от этого, сез аңларга тиешсез. Татар, башкорт милләтләре без туганлар бер-беребезгә и хәзер шул нәрсәне без бөтен җирдә күтәреп якламасак, безне халыкны кыралар. Шуны сез аңлагыз. Безне халык әзәя, бетә, безне телләр югала. Бу Рафис абый бөтен Татарстан, Башкортстан, татарлар, башкортлар өчен көрәшүче, көрәшкән кеше.